Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Аның җырларында күңелдән чыккан моң ярылып ятасыман. Һәрбер җырында тирә мәгънә салынган. Алар хисле дә, сагышлы да һәм шул ук вакытта мәхәббәтле дә. Сүзем эстрадабызның популяр җырчысы Альберт Вәлиуллин хакында. Һәм ул бездә бүген кунакта. Хәерле көн, исәнмесез, Альберт, хуш килдегез. Хәерле көн, Гөлүсә, хәерле көн, дуслар. Сезне күрергә без бик шатбыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Мин дә сине күрергә бик шатмын, Гөлүсә. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Димәк, әңгәмәбез дә хәерле булыр, шулай бит? Алла бирсә. Хөрмәтле телевизор караучылары, алда әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Альберт, әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул инде әлбәттә сезнең хакта булыр, иҗат юлыгыз турында булыр. Бергәләп карыйк әле. Игътибар экранга. Студиябызның бүгенге кунагы татар эстрадасы җырчысы, моңлы, үзенчәлекле тавыш иясе Альберт Вәлиуллин. Альберт яршаулы егете. Казан дәүләт мәдәният институтын тамамлый. Ул Салават Фәтхетдинов шәкерте. Күпчелек җырларының көй авторы Булат Шәрипов. Җырчы соңгы елларда сәхнәдән югалып торды, ләкин иҗади күңеле үзенекен иткән күрәсең. Араларга ятлар кермәс җыры белән кире эстрадага кайткач, татар тамашачысы кайда йөргән моңарчы бу матур тавыш дип ах итте. Моңлы тавышына, зауклы иҗатына югары бәясен бирде. Альберт, менә әйтергә кирәк, иҗатта һәрбер кешенең үз юлы, үз язмышы бар. Менә бу сүзләрем белән килешәсезме? Бераз фәлсәфирәк сораудан башлыйк әле, шулай бит? Килешәмдер, менә шулай үземнең тормыш юлында шулай килеп чыккачтан, безнең татар халкында әйтәр бит инде язмышлардан узмыш юк. Шуңа күрә ул вакытта килеп чыкмавым хәерлерәк булгандыр, әле аның хәтлек опытта дип әйтегәндә булмагандыр дип. Бүгенге көндә инде иркенләп, рахатланып, инде барлык җыелган багаж дип әйтегәндә үземне тупландырып, менә шул җырларымны инде тулысынча тамашачыма җиткерә алам. Әгәр дә мәсәлән чагыштыру үткәрсәк, хәзерге Альберт һәм теге вакыттагы Альберт, аерма нидә дип әйтерсез? Аерма инде яшь чакта без инде күбрәк җиллерәк кешеләр идек. Гел һаман да институтта да йөргәндә инде күбрәк дуслар белән күрешеп, инде җыелышып, ниндер үзебезчә мероприятиялар, кечкенә генә концертлар ясап, үзенә яшенә карата инде җүләрләнә идек. Бүгенге көндә ул инде 40 яшькә җитеп, акылда кергән дип әйтегәндә шулай, гаиләдә булгачтан, хатын бала булгачтан инде үзеңне тагы да ответственнерак дип тоясың. Шуңа күрә инде бар, аермасы бар. Менә миңа калса, инде безнең каршыбызда бүгенге көндә иҗат юнәлешенә күз салсак, инде җитлеккән, максатчан һәм үз максатына туры бара торган шәхес басып тора. Сәхнәбез түрендә. Альберт, менә бүгенге эстрада турында да сорап үтәсез килә, сез аны ничек бәялисез һәм андагы үз урныгызны ничек итеп күрәсез? Эстрадада төрле стильдәге юнәлешләр дип әйтегәндә бар. Шуңа күрә минем ул вакытта чыга алмаган, миңа кагылышлы, миңа хас стильдәге җырлар, алар бүгенге көндә бик аз, шуларны тупландырып, инде халыкны, өлкән яшьтәгеләр инде алар күптән сусаган иде, җырмынга, шул ук баян җырларына дип әйтегәндә, яшь буыннарына, шул халык җырларына тарттырасы күбрәк килә инде.
Шулай да, мәсәлән, бүгенге көндә нәрсәгә басым ясарга кирәк? Тавышкамы, әллә инде социаль челтәрләргәме, бәлки ротацияга, акчаны кызганмаскадыр. Басымы дип әйтү инде уңышка дип әйтсәм инде ирешәсең килсә, ул барлык нидән тора инде. Ул синнән генә гел тора торган әйбер түгел. Җырга килгәндә инде сүзе дә, көйе дә, аранжировкасы да, үзеңнең башкаруың да, ул теге командлылы эш. Аны бер үзең эшләнә торган эш түгел ул. Әгәр дә ки шул үзеңнең максатыңа ирешәсең килсә, инде коллективно ул эшне башкарып чыгарсаң, ул тагы да югарырак үрләргә җиткерәсең. Әйе? Иң теге мөһим дип әйткән әйбер инде ул үзеңнең тамашачыңны белү, күрү, ишетү, шул җырларыңны үз юлыңнан тайпылмыйча алып бару. Менә тамашачыларны ишетү дип әйтеп үттегез, шулай бит. Шулай да менә артист тамашачы артыннан иярергә тиешме, әллә инде киресенчәме? Иң беренчедән син задаешь, скажем так, темп. Шул җырларыңны яратыр өчен яраттырып, инде халыкны, үз тамашачыңны, тыңлаучыңны үзеңә таләп иттереп, аларны җибәрмәскә тырышырга кирәк. Шул җибәрмәс өчен бер планкаңны алдың икән, аны төшерергә берничек тә ярамый. Кайбер кешеләр бит инде баштан чыкканда бер хитовый җыр алалар да, шуның белән баралар. Аны бит инде барыбер дәвам итәргә кирәк. Инде җиңелрәк темасында бик тегене әллә ни басым ясамыйча, шул инде бүтән җырларга китәләр. Менә шул алган юлыңны алдагы нигә барсаң, шиткә теге экспериментлар ниләр белән китеп бармасаң, ул тамашачың гелдә синең янәшәңдә булачак. Аңлашылды фикрегез. Менә җырларыгыз турында аерымда сөйләшеп үтәсе килә. Менә мин үзем дә сезнең иҗатыгызны бик яратам һәм сизәм, тоям, ничектер һәрбер җырыгызны бик тирәнтен сайлап аласыз кебек. Ничектер репертуарыгызда очраклы җырлар юк шикелле. Ну, әлегә юк, киләчәктә дә булмасын, шул темаларны күбрәк бүтән темаларга китеп инде безнең ярату, туган як, тормыш турында күп темалар кагылдырырга була алдагы көннәрдә. Инде җырларга килгәндә мин бик педантичный дип әйтиммесең инде. Һәр вакытта җырны мин бер колакка керсә дә, мин аны кабат-кабат тыңлыйм. Әгәр дә ки теге нәрсәседер җәлеп итмәсә, шулай бит. Уверенность дип. Ниндидер ноталарда, сүзләрдә ни булмаса, мин аны бер атнадан да тыңлай алам. Шуңа күрә җырларны озак сайлыйм да мин, аның нәтиҗәсе дә шуңа күрәдер шундыйрак. Әйбәт. Бер-берсенә ошамый торганда, дип әйтегендә. Әйтергә кирәк, менә һәрбер җырның үз тарихы бар, шулай бит. Кайбер җырның тарихы моңсу да булырга мөмкин, кайберсенеке күңелле, шулай бит. Бу инде сайлап алган очракта да менә җырлар белән бәйле нинди дә булса берәр тарихны искә алып бит аласызмы? Әллә нинди тарих юктыр дип әйтәм. Бәлки ниндидер җыр сезгә бик озак килгәндер. Барысы да төрлечә, кайсыдыр озак, кайсыдыр тизрәк, но иң минем менә бу инде җырга, җыр моңга кабат кайтарган җырларның иң беренчесе ул араларга ятар кермәстер дип уйлыйм. Ул миңа этәргеч бирде, Булат Шариповка бик зур рәхмәт.
Шуңа күрә иң кадерләрнең иң беренчеләридер дип уйлыйм. Менә Булат Шәриповны искә алып үттегез. Бик күп җырларыгызның көй авторы нәкъ менә Булат Шәрипов. Шулай бит Татарстанның атказанган артисты. Әле менә ул да бездә кунакта булган иде. Ничектер ул да моңлы, сез дә моңлы, ничектер сезнең күңелләрегез аваздаш шикелле. Шулай бит. Менә шулай да штамп барлыкка килүдән курыкмыйсызмы? Юк. Беренчедән Булат белән без инде күптәннән дуслар. Моң дигәчтән инде 2000 кеше бер-берсен притягивает дип әйтгәндә, без җырларга килгәндә дә инде Булатның бик күп җырлары. Ул аңа үпкәләми, мин әйтәм, Булат, барлык булган җырларыңны миңа җибәрсәң. Беренчеләрдән булып шулай бит. Шулардан. Аның бар күптәннән язылган җырлары да инде. Барысында миңа җибәреп, шуларның арасыннан мин дә тегене сайлап барам. Шуңа күрә кабатланырга тиеш түгел. Җырның гармониясе бар, теге ноталары бар. Аранжировкасында бүтәнчәрәк ясасаң, җырлар теге гармониялары да бер булса, аранжировкасы бар, бір аны біраз тегіне айрыла тұрған иттеріп ясый. Менә Альберт, бір әңгәмәгездә сез мондай сүзләр әйткәнсез. Үз җырларымны җырлау миңа килешми дигәнсез. Менә ни өчен шундый фикердәсез? Ни өчен килешми, бәлки килешәдер дә? Бәлки теге психосоматика дигәндә мин ничектер үземә кабул итәлмим. Кеше җырласа, мин яратып тыңлыйм. Үзем җырласам, ул миңа тегене или үземә шуның хәтлек самокритичен дип әйтимсең инде. Белмим, әлегә җырлый алмыйм. Бәлки киләчәктә ул нигә караш үзгәрер дип әйтим инде. Кемнәр җырлый җырларыгызны? Алар дөресен әйткәндә бик күп язылмады да инде. Студент чакларында аны Созаки җырлады, шул белгәннәрдән Балачак җыры, Нәни улым, ул Нәни кызчык, Нәни кызым дип язылган җыр иде ул. Инде улы Рөстәмгә багышлап, ул аны Нәни улым дип җырлады. Ялгызлык, бик күп җырлар дип әйтә алмас идем. Бүгенге көндә, Алла бер саватласа, инде ул җыр язу өлкәсенә кайтасы килә. Инде алайда ашыкмыйча, кайбер композиторлар алар шәм күңелдән шул вакытта ук тиздә язалар. Мин андый кешеләргә шаккатам. Алар шуның хәтлектәге иҗат шишмәләре ташып тора. Алла бирсә, минем дә андый хыял дип әйтә алмас идем. Бераз буш вакытрак булгачтан инде аны андый эшендә башарга исәп. Димәк, сез һәр нәрсәдә уйлап эш итәсез булып чыга. Уйлап та һәрбер эшкә вакыт табарга кирәк. Безнең инде тормышта иң тегене ценный вакыт дип әйтә инде. Вакыт җитмәү. Шуңа күрә тырышырга, табарга һәрбер төрле юнәлешләрдә эшләп карарга кирәк. Үзеңне сынарга кирәк. Чыннан да бик матур һәм бик урынлы сүзләр дип әйтергә кирәк. Альберт, бик тиздән сезнең тәүге зур концертыгыз көтелә. Шулай бит, инде миңа калса бик дулкынланып көтә торгансыздыр. Дулкынландыра да бер яктан, икенче яктан ул инде сәхнәгә чыксаң, барлык дулкынлану хисе юкка чыга. Сәхнә артында калырга тиештер дип уйлыйм. Алла бер салатласа инде килгән тамашачым, аларның язган җылы сүзләре, комментарийлары, теләкләре, шул ниләр инде күңелгә җыелып, тынычландырып чыгырга кирәк. Шул вакытта дәрт алып чыгып, инде шул концертны башлап җибәреп, матур иттереп кенә халыкның күңеленә кирип калып, тагы да яңа якты хисләр, карашлар үземә карата инде калдырасым килә. Инде концертка килгәндә,
изге ураза айына электик. Килген барлык тамашачыларга, ураза туткан тамашачыларга әйтәсем килә. Авыз ачар өчен концертны бер 10-15 минутка соңрак башлыйбыз. Инде авыз ачар өчен барлык әйберләрне, нигъмәтләрне дип әйтеп инде әзерлибез. Булачак, бердә борчылмагыз, килегез. Концертны соңрак башлап, Аллага тапшырып, бергә күңел ачарбыз. Менә шуннан да бу әйберне дә истә тотуыгыз бик сөенечле. Альберт, безнең менә концертыгыз хакында сюжетыбыз да бар. Бергәләп карап үтик әле. Игътибар экранга. Репетиция. Әйе. Бик тиздән Альберт Вәлиуллин Казан тамашачысы игътибарына беренче концертын тәкъдим итәчәк. Әлеге әзерлек мизгелләре бара. Төшерү төркемебез белән без дә барып күрдек. Бу тамашага килгәндә беренче шуны әйтергә кирәк, бу жанлы тамаша булачак. Бу ниндидер спецэффектлар, ут спецэффектлары, экран спецэффектларыннан тыш, иң беренче очракта жаннан чыккан ихлас сүзләр, шуның жаныннан чыккан ихлас җырлар турында булачак бу тамаша. Альбертның җырлары йөрәккә үтеп керә. Үзенчәлекле тавыш, зауыклы җыр текстлары, актуаль да шул ук вакытта милли дә көйләр тандемы югары сыйфатка илтә димәк. Чагыштырмаша алганда, Альберт әле күптән түгел генә дип әйтергә кирәк, сәхнәдә менә шушы профессиональ дәрәҗәдә чыгыш ясый, шулай бит концертларда чыгыш ясый. Инде бик иртә дә булырга мөмкин андый сольный концерт куюны, ләкин менә безнең инде социаль челтәрләрдән һәм инде гомумән алганда килгән хәбәрләрдән барлык халыклар күбесенчә инде хатын-кызлар бездән сорыйлар, кайчан Альберт инде үзенең сольный концерты белән безне шатландырыр. Альбертның шундый бер яхшы ягы бар артист буларак. Ул үзенә җырлар сайлый белә. Һәм гомумән алганда менә шушы җыр сайлау эше белән ул үзе авторлар белән аралаша, сөйләшә. Бер уңышлы гына әйбер бар, без үзебезнең тамашачыны беләбез һәм ул тамашачыга нәрсә кирәк, без шундый җырлар аларга тәкъдим итәбез. Инде репетициядан кайбер мизгелләрне күреп уздык. Әйтергә кирәк, менә һәрбер җырчы артында зур команда тора, шулай бит. Ул инде зур да булырга мөмкин, кичкенә дә булырга мөмкин. Менә сюжетта да кайбер ярдәмчеләрегезне күреп үттек, Альберт. Тагын кемнәр бар? Зур да булырга мөмкин, кичкенә дә булырга мөмкин дигәчтен гөлүсә, команда бүгенге көндә кичкенә булса да, аларның күңелләре бик Киң күңеллеләр, шулай бит. Кешеләр дип әйтәсем килә, аларның берсе директор, администратор, продюсер да Алмаз Гөлметдинов, без аның белән бер ел элек танышып киткән идек. Шуннан башлап инде бер-беребезне аңлап, ишетә белү, иң беренче бер-береңне ишетә белү, фикерләреңне бер-береңә тапшыру, ул дөрестән дә иң кыйммәтле ни. Шуңа күрә мин бик тә рәхмәтлемен. Менә тормышта барганда инде гел теге яхшы кешеләр генә эләкми бит инде. Төрле кешеләр дә эләгергә мөмкин. Бу өлкәдә инде минем яңа башлангычларда андый кешеләр белән танышу, без аның белән таныш, күптәннән таныш. Инде тыгыз иттереп шулай аралашу, ул миңа бик тә кыйммәтле дип әйтик инде. Кеше тагы да безнең командада гел комментарийларда да язалар, кем синең видеоларыңны ясый, кем шулай матур иттереп төрле яхшы ракурслардан төшереп
еріп йөрүче кеше. Ансы Күзгә күренмей торган шулай бит. Әйе, менә аларның хезмәтләрендә әйтеп китәсем килә. Алмазның, Айзилә Муртазина, аларның бик күп керемнәре. Шуңа күрә алдагы тормышта да менә шулай матур иттереп безгә эшләргә язсын. Менә монда килгәндә инде эш ягымнан гына түгел, гаиләләр белән дуслашып, Алла бирсә теләсә, барыбызга да яшәргә язсын. Амин. Менә шуннан да инде 21 гасырда җыр сәнгатендә зур уңышларга ирешү өчен шуннан да инде команданың булуы кирәк. Шулай бит, Альберт? Шулай, Гөлүсә, әйтеп китергән музыкаль командада безнең тупланды. Алла бирсә теләсә, концертта бер үзем генә булмыйм сәхнәдә. Анда барабанщицаларда, гитаристлар, бас-гитарист, акустический гитараларда, клавиша, скрипкада, баяннар, баян хәтта 2 баян булачак безнең. Ансын инде килгәчтән күрерсез, Алла бирсә теләсә. Димәк, тамашачыларны чын мәгънәсендә инде зәвыклы концерт көтә. Альберт, менә сезне бүлдердем. Ни кызганыч, тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашты, һәм минем тапшыру ахырында сезне җырлатасым килә. Мөмкин булса? Инде күптән түгел генә 8 март бәйрәме белән безнең гүзәл затларыбызны котлап киткән идек. Ул бәйрәмгә кагылышлы махсус мин яңа җырны, сөю җырын чыгарган идем. Шуның куплетын җырлап китермен. Бәхет кышым булып синең назлыйм иңенәреңне, сине миңа, мине сиңа язмыш биргән иде, тамчы булып Рәфегеңә үбиме күзләреңне, эрим бит мин ишетсәм дә җылы сүзләреңне. Син янымда булсаң әгәр, кышлар килер җылы. Син бит үзең минем өчен бәхетемнең шаны. Син янымда булган чакта гомер яздагына, язмышым йөрәкләренең сөю җырын тоема. Альберт, бик зур рәхмәт. Инде шушындый күңелле нотада сау булашабыз, вакытыбыз чыкты. Бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар телибез. Сау булашабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Безнең белән калыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.